Мәлләтамак мәдәният йорты складын хәтерләтә, биредә төргәкләр, тартмалар, каплар төзелгән. Барысы да махсус хәрби операциядә катнашучылар өчен. Дарнит оласында аның определенный размерлары бар инде, кисәсең. Һәм менә шундый специальный гель бар, концентрат. Шуны 2 мл менә моңа соласың. Солып, бәләкәй пакетикка тутырасың инде менә. Аңа әз генә су тамызгач, ул күбекләнә. Шушының белән тәнне сөртәсең дә, һәм икенче катка менә шушындый вафельный полотенцалар китерделәр дә, шуларны кисеп, бу сөртенгәч сусыз инде жууну дип атала, моның белән сөртенәсең. Райондашыбыз Зөһрә Мансурова хәрбиләр өчен аптечкалар әзерләргә ярдәм иткән. Медикаментлар тутырылган 20 аптечка махсус хәрби операциядә катнашучыларга озатылды. Мөслим гимназиясе укучылары махсус беләзекләр үргән, Җәлил бистәсеннән киптерелгән ашлар әзерләп китергәннәр. Мәсәлән, менә бу комплектта 5 төрле аш һәм берсе ботка. Аннан соң өстәгәннәр монда чәй һәм кофе. Һәрбер ашның һәрбер яшелчәсе пешереп киптерелә, итенә хәтле пешереп киптерелә һәм вакуумный упаковкага, бу юлы зип пакетка тотканнар, менә шулай упаковка ясала. Бу бер кешелек менә. Бер 5-10 минут кына кайнатып алсалар, әзер итле туклыклы аш. Без бүген ярдәм итәргә килдек. Үзебезнең солдат егетләребезгә гуманитар ярдәм иткән әйберләрне төяшәбез. Без инде уку вакытында укучылар белән хатлар яздык, әз генә булса да әйберләр ясадык, аларны җибәрәбез. Безнең егетләребез исән-сау гына хезмәт итеп кайтсыннар, әти-әниләр янына, тормыш иптәшләре, балалар янына. Махсус хәрби операциядә катнашучыларга күбрәк исемләнгән посылкалар, адреслы ярдәм узатыла. Госпитальләргә дә ярдәм оештырыла. Дару препаратлар, урын җир әйберләре җибәрәләр. Ярдәм итүче егетләр аларның һәрберсен адресатларына тапшырырга тырыша. Шуны белеп, күрше районнарда яшәүчеләр дә газизләренә посылкалар җибәрә. Моннан тыш, Лисичанскида яшәүчеләргә дә гуманитар ярдәм узатыла. Соңгы барганда, үзем барганда без инде чакмак егете белән таныштык. Ярдәм белән ю машинасы ителгән, бик әйбәт җиһазланган. Ул сөенгән, 1-2 атна эчендә ул инде минең гаиләгә шартлады. Сөенәбез, алар бөтенесе дә исән, но машина инде бик шундый таушалган дип әйтегәндә, менә аның машинасына тәгәрмәчләр, ишекләр, анда ходовойга бөтен кирәк-яраклы бөтен запчастларны шулай җибәрәбез. Махсус хәрби операциядә катнашучы райондашларыбызга ярдәм итәргә теләүчеләр медикаментлар, чәй тәмнәре һәм башка кирәк-ярак китерә ала. Егетләр татарча җырлар яздырылган флешкалар да сорый. Госпитальгә урын җир әйберләре кирәк. Беренчедән ризык, икенчедән медикамент, беренчедән медикаментлар, жгутлар, аннан матайлар, чөнки хәзер бик көчле технология, магнитны чәчеп итәләр дә машиналар әлегә магнитный. Шуңа матайга эләкми. Менә матайлар алып барабыз күбрәк. Маскировка сеткалар, квадрокоптерлар, тепловизорлар, аны бөтенләй бирдә кирәк. 1800 км без фронт сузылган, шуның һәрбер ноктасында үзебезнең кайда мөслимикләре, анда һәм мөслимнәр түгел, бөтен Татарстан, Башкортстан, Оренбург егетләр барса, безнекеләр алар шарашып әйберләрне бирәбез кулларына һәм ул шатлыклы мизгелләрне бер нәрсә алыштыра алмый. Ярдәмнең олысы яки кечесе юк. Махсус хәрби операциядә катнашучыларга кирәк-ярак затканда, посылкаларны, капларны төягәндә дә ярдәмгә ихтыяҗ бар. Бу эштә гадәттә район хакимиятендә эшләүчеләр, спорт оешмаларында хезмәт куючы егетләр һәм волонтерлар булыша. Тик кеше күбрәк булганда эш тизрәк һәм җиңелрәк башкарыла. Күмәк көч, таулар күчерергә сәләтле. Бердәм булыйк, райондашлар. Римма Авзалова, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.